Исәнмесез, саумысыз, дуслар, урамда язгы ноталар сизелә. Кояш ягымлырак елмая, өстәге киемнәр юкара, әмма инде колонкаларда музыка тавышы көчәя бара. Без дә бүген музыка дөньясына чумарбыз. Эфирда мин Назлы Гөлсем Гатова, эстраданың иң популяр башкаручыларыннан торган музыкаль койма хит парадын башлыйбыз. «Москва слезам не верит» фильмын хәтерлисезме? Зур шәһәрдә үз урыныңны табу, уңышка ирешү өчен нинди генә юллар үтми кино геройлары. Менә без дә бүген эстрадада үз исемнәрен булдырган популяр җырчыларның Казанны яулау тарихларына тукталырбыз. Башкала яшь талантларны ничек каршы алган, кемнәрне сыендырган, ә кемнәргә аяусыз булган? Алдагы минутларда ачыкларбыз. 10-нчы баскычта безне Ринат Рахматуллин сәламли. Автор башкаручы Казанны озак яулый. Чувашия, Мәскәү, Нижгар татарлары концертларына гөрләп йөргәндә, Казан Ринатның кем икәнен гомумән белми. Популярлык җырчыга 2010 елда килә. Барс Медиа белән ул хезмәттәшлек итә башлый. Тамчы да яңгыр яумаган җайда тукта яңгыр диеп халыкның котын ала һәм популярлаша. Сине күзли, ұшырар мекен бүгін дейіп күзлер сине үзли. Қарлар ява, яңғыр ява, әмин хаман барам. Бұ дүнияда мен бары тек сине бит ярадам. Ұлларыма шәшек тұтып синің янға келген едім. Күзлеріңе үзіліп бір қарармын деген едім. Ләкин менің үмітлерім кинәт кенә тик үзілді. Қиын болды мен ашында білмем нешек сын түзілді. Ұлларыма шәшек тұтып синің янға келген едім. Күзлеріңе үзіліп бір қарармын деген едім. Ләкин менің үмітлерім кинәт кенә тик үзілді. Қиын болды мен ашында білмем нешек сын түзілді. Күрдім сине башка белән җитәкләшеп барганыңны, аңа карап шын күңелеңнән шатланып елмайганыңны. Минем йөрәк шул вакытта белмим ничәгә ярылды. Аңладым мин шул чагында безнең юллар бит аерылды. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә үзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик үзелде. Кыен булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде. Кабат барам, өмет хаманда әзелми. Мың суланган күзләр генә кабат сине эзли. Бар туктады, яңгыр яумый, мин хаман барам. Соңгы сүзне сиңа әйтәм, мин сине яратам. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде.
Шолпан Ахмеджанованы күпләр беләдер. Ул Татарстанның халык артисты Шамил Ахмеджановның кызы. Шолпан Казанда туа. Аңлашыла ки, кичкенәдән музыкага гашыйк. Һәм инде бу юнәлеш буенча китәргә була. Музыка клияте соңрак консерваториядә укый. Мин Илһам Шакиров белән эшлидем. Ә уку йортында концертта йөреп, дәрес калдыруны яратмыйлар. Менә шулай ике ут арасында булсам да, консерваторияны уңышлы тәмамладым ди Шолпан Ахмеджанова. Ул сезнең экраннарыгызда. Минем өчен чиксез зур шатлык, нурлы караш, киңәш акыл сүзе, күңел өчен үзе бер сафлык. Әти-әни назын тоеп яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы. Озын гомер, сәламәтлек телим, ямле булсын һәрбер көннегез, күмелмәсен еллар авазына, чәчәк атсын тормыш гөлегез. Әти-әни назын тоеп яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы. Гөрләп, яшик әле җырлап, уран түрдән күңел түрендә. Әле дә ярай, сез бар диеп һәр чак, кабатлыймын менә бүген дә. Әти-әни назын тоеп яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы. Әти-әни назын тоеп яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы. Хөрмәтемнең чиксез олысы. Анастасия Макарова Казанга 2014 елда килә. Мәктәпне бетергән яшь кыз, хыяллар зур, планнар кыю, тик барысы да чынбарлыкка бәрелеп шәлперәмә килә. Кыз Мәдәният һәм сәнгать институтына укырга керә алмый. Шуннан соң күңеле төшеп, 2 ел буе иҗат итми башлый. Әмма Анастасия Макаровның тормышында хәл иткеч вакыйга була. Ул булачак продюсер белән таныша. Менә моны инде кыз чын язмыш беләгенә саный. Кабат музыка белән дуслаша, иҗади карьерасы башланып китә. Ә Казанны Анастасия Макарова җаны тәне белән ярата. Ул миңа үз тарихымны язарга ярдәм итә ди.
ишетер төсләре, җилләренең татлы исләре, ымсындыра, ымсындыра. Тик йөрәккә кирәк җырларым, киң иделем норман кырларым, булсын гына, булсын гына. Жетінші басқышта бүгін Мирзаяновлар гаиләсен. Алмаз Лениногорскида күлиятны тамамлый. Бүтін курслашларым Қозанға кетті. Мен де кеттім. Әллә мен кішіден кимме дейіп ойладым. Артист бұл үтләге бик күчлі еді дейіп иске ала ул. Тик менә Лениногорскида йылдыз булып йөргән Алмазны Қозанда бер кемдә көтми булып чыга. Егет баганаларга белдерүләр яза, мәҗлесләр алып барам дип сөйли. Тик менә чакыручы гына булмый. Алмаз бармыны булып эшкә урнаша, һәм монда ул Рифат Зарипов һәм Илфак Шигапов белән таныша. Иҗатка кирип китүендә аларның роле бик зур ди Алмаз. Алмаз турында сөйләдек, инде Алмаз белән Зөлфирәнең үзләренә карыйк. Барам әле урам буйлап, нидер уйлап. Эре-эре қарлар ява, уйнап. Күз камаша ақлықлардан, сафлықлардан, саф хавасын булмай, тойып киштә сулап, яндырмашы Раббым сагыш утларында. Dünya matur barı parlap atлаганда, Янәшәдә карчак булсын аклык сафлык, китерсеннәр туар көннәр бары шатлык. Барам әле урам буйлап, искә чумып, мондай матурлыктан булмай һич тә туйып. Бәхет бит ул һәр чак безнең янәшәдә,
Яши белу нишек, рәхәт шуны тоеп. Яндырма шырабым, сагыш утларында. Дөнья матур барып, парлап атлаганда. Янәшәдә һәр чак булсын аклык, сафлык. Китерсеннәр туар, көннәр барыш шатлык. Атлый гали урамнарны парлап, кадерен белеп булган чакта янда парлар. Артыбыздан һәр чак калсын парлы эзләр. Ташып торсын күңелләрдән матур сүзләр. Яндырма чырабым, сагыш утларында. Дөнья матур барып, парлап атлаганда. Янәшәдә һәр чак булсын аклык, сафлык. Китерсеннәр туар, көннәр барыш шатлык. Янәшәдә һәр чак булсын аклык, сафлык. Китерсеннәр туар, көннәр барыш шатлык. Әмне Зиянгировлар гаиләсе өчен Казан һәр вакыт ориентир булган. Әмма аны яулау гына җиңел бирелмәгән. Айгөл белән Илмир, ике студент, гвардия урамы һәм биредә урнашкан 32-нче тулай торак. Парның яшьлеге биредә уза. Әмне соңрак өйләнешкәч тә алар Роторный урамына күченәләр. Студентлар язгы концертларда катнаша башлыйлар. Һәм инде гади гаиләдән чыккан башкаручылар үз юлларын үзләре яралар. Бүгенге көндә популярлашып килүче пар сезнең экраннарда. Әйдәгез, күз салыйк. Наз булып, Аккош канатыдай уча хатым, ак каурыдай хисләргә тулып. ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Түзә алмый хисләрем ташуга, мәхәббәт ташкындай сибелә. Ике ялкын бергә дөрләп янып, ике йөрәк бергә җилкенә. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Күкләремдә Парлы кышлар маңа, җаным тулы саф бәхет җыры. Ике чишмә әйтерсең кушылып, җырлап аккан ишелә
бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, Гомрең буена яраткына. Хит парадыбызның алтын урталыгына да килеп җиттек. Биредә Филус Кахиров. Филус 2006 елда Казан дәүләт консерваториясенә укырга керә һәм шул ук елны Казанга күченә. Филус татар җырларын тыңлап, сеңдереп үскән артист. Бала вакытта татар җырын кассета, дисклар аша карый идек. Казанда шул җырчылар белән бер сәхнәдә басып торырга хыяллана идем. Аллага шөкер, хыялларым чынга ашты. Минем өчен Казан дөньядагы иң яхшы шәһәр. Чит илләргә чыксам да, мин Казанга сагынып, канатланып кайтам дип Филус Кахиров. Birgalab jırlaymiz bu jırni, aydagiz. Жаным моңнар тулы, әйтер сүзем калды. Bir мәл барысы югалды, пайларда, бүген син пайларда, кайдан эзлим сине, кояшта айларда. Кигеп каз юллары, югары, исемем кабатлап саныймын йолдызларына. Кигеп каз юллары, югары, исемем кабатлап саныймын йолдызларына. Үткәннән җавапны беләмен эзлисең, күп нәрсә үзгәрде, ник шуны сизмисең? Мин башка, син башка, димә син язмышка, күңелләр ошаган яралы атышка. Киеп каз юллары, югары, исемем кабатлап саныймын йолдызларына. Киеп каз юллары, югары, исемем
Бүгін bir adım гына Зәринәне җиңүчеләр эшлегеннән айырды. Ул 4-нче позициягә урнаша. Зәринә тумышы белән Әлмәттән Казанга күченгәненә дә 6 ел икән инде. Кыз юрист белемен үзләштергән, соңрак чәчәкләр кибетен ачып җибәргән һәм флорист булып эшләргә дә өлгергән. Үзе һәрвакыт җырчы булу теләге белән янган ул. Шушы зур хыялын да кыз башкалада тормышка ашырган. Танылып килүче Зәринә Сылкаева хит парадыбызны дәвам итә. Җәгеләре шау-шашкәдә кара нинди матурлык, минем күңелемдә шундый вакытта туктатырлык. Калык шушы матурлыкта, калык шушы җәйләрдә, риза ялган мәхәббәтне җырлар идем көйләргә. Син генә, син генә, син генә, елмаеркәм көлгәнә, бәхетле булып яшәргә. Кадерле тамашачыларыбыз, иртәгә безнең канал өчен зур бәйрәм – Тыйын ТВ премияларын тапшыру тантанасы. Аның үзенә күрә эстрада елына йомгак дип тә атарга була. Кем иң шәп аранжировка ясаган, кем иң күп концерт куйган, кем елның хитын башкарган, кем иң кыйммәтле күлмәк кигән. Буларның барысы да Тыйын ТВ премияларын тапшыру тантанасында билгеле булачак. Ә хәзер сүзне Тыйын ТВ премиясе номинанты Иркәгә тапшырыйк. Qadalğan, aşıp ütken okuna, ardı yürek, ordı minən ardı, yutup zar udna, jayıp var okuna. Min sina kirek, min bugün sin mina kirek, yanadan yaşarga iret, yanadan iret, jilletmim, kütmim yeredemler yatar. Şatlıklarını da, bәхетләрне дә, җыйдым кисәкләп. Сукмаклардан зур юлларга чыгар кеш кирәк. Алып барды мине йөрәк, барды
Илнат Фархуллинның Казан белән танышуы, аны яулауы турында берәр фильм төшереп булыр иде. Ул кызык та, кызганыч та булыр иде мөгаен. Илнат башкалага 2007 елда килә һәм Нагорный бистәсендә мунчада яши башлый. Башка барыр урыны булмый егетнең. Казанда яшәргә хыялланган Илнат бөтен мөмкинчелеккә дә ябыша. Укудан соң төзелештә эшли, төннәрен зачетларга әзерләнә һәм бары 2нче курста гына тулай торак каләгә. Миңа берни дә җиңел бирелмәде. Тик мин кул селтәп кайтып китмәдем. Мин Казанны бик яратам. Казан да Илнатсыз яши алмастырдыр дип ышанасым килә ди Илнат. Күңел ташы жанны ашай, рәсемеңне ясый башлай. Ара-йыра вакыт үтми, әрсіз йөрәк никтер түзми. Ак сириннәрне күрдем, сире мәхәббәткә төрдем. Сирин чәчкәләре аша, сиңа тәкъияләр үрдем. Ак сириннәрне күрдем, сире мәхәббәткә төрдем. Сирин чәчкәләре аша, сиңа тәкъияләр үрдем. Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай. Безнең юллар үткән еллар, истән чыкмый изге уйлар. Бакчадагы ак сириннәр безнең турында сөйлиләр. Ак сириннәрне күрдем, сире мәхәббәткә төрдем. Сирин чәчкәләре аша, сиңа тәкъияләр үрдем. Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай. Ак сириннәр, сириннәр, ай силиләр, силиләр. Талга кунган сандугачлар, безнең җырларны килиләр. Ак сириннәрне күрдем, сине мәхәббәткә төрдем. Сирин чәчкәләре аша, сиңа тәкъияләр үрдем. Ак сириннәрне күрдем, сине мәхәббәткә төрдем. Сирин чәчкәләре аша, сиңа тәкъияләр үрдем. Сирин чәчкәләре аша, сиңа тәкъияләр үрдем. Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай. Ниһаят, дуслар, без беренче баскычка да килеп җиттек. Абсолют лидерыбызның кем икәнен атаганчы, барлык катнашучыларны искә алыйк. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда, белмим ничек соң түзелде. Бәхетемнең зурдан зурысы. Татарстан, татарлар, бәхетемдә синең аман. Янәшәдә һәр җат булсын аклык, сафлык.
Yitirsinler tuvar günler barış şadlık. Ak kanatlı hislerim kalkına Tizina yüreğim aşkına Bextli yollar bizi başlı canlar Ömrün boyuna yarattına Yıkmaz yolları yukarı yukarı ismin kabatlap sanıyman yıldızlarına Singine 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 Yılmayırken kölgene Bextli bulup yaşarken Sen kiragin bölgene Bir yağımda kıyar Bir yağımda upkın Yürekке qadalgan Aşıp ütken okuna Ak sirinlerle kürdüm Sirin mehanet getirdim Sirin şeşkeleri aşa Sinadaki yerler ürdüm Дуслар, популярлар рейтингінің ең биік нұқтасына мініп жеттік. Алдағы жеңушінің исімен генә атысы қалды. Бүгін ол Данир Сабиров. Алқышларға көмек, құтлы һәм жырлатты өзін. Рахматымызды білдірәбіз. ТМТ каналы ашада білділер, ишеттілер. Илнат Фархуллин yazған жыр бүгін жырлады. Талларым йылап қала. Ак көлемәгің хәтерімді, сулышымда исілерім. Кешін ятып, ирден тұрсам, тілімдәгіл ис біргелі. Талларым йылап қала, сиңа барған юлларда. Яратуым шын көңілден, зинһар ялғыз қалдырма. Талларым йылап қала, сиңа барған юлларда. Яратуым шын көңілден, зинһар ялғыз қалдырма. Зәңгәр тимәк түшіп қалған қызыл пута биллігіде Миңа мәңгі ұмтылмасылық із қалдырдың көңіліде Талларым йылап қала, сиңа барған юлларда Яратуым шын көңіліде, зинһар ялғыз біргелеп Талларым йылап қала, сиңа барған юлларда Яратуым шын көңіліде, зинһар ялғыз қалдырма. Якын достарымның бірісі Роберт Халилов. Видеооператорымды айтыр, емесімен білмейм, қафу. Ак көлемәгің хәтерімді, сулышымда исілерім. Кешін ятып, ирден тұрсам, тілімдәгіл исімің. Талларым йылап қала, сиңа барған юлларда. Яратуым шын көңілден, зал қушылыр мекен Сиңа барған юлларда. Яратуым зинһар ялғыз, яратуым шын көңілден, зинһар ялғыз қалдырма.
Дуслар, шул рәвешле без бу атнаның иң популяр җырларын һәм җырчыларын ачыкладык. Ә хәзер әйдәгез сау булашыйк. Иртәгә Казан Экспода TMTV премияләрен тапшыру тантанасында күрешербез. Мин Назлы Гөлсөнгатова, исән сау булыгыз.